Хайырлы ерте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Тарихи мираска игътибар Россиянең дистәләгән төбәгендә шул исәптән Казанда да Бөек Ватан сугышы чорына бәйле архив документлары күргәзмәсе ачылды. Мохтаҗларга фатирлар Салават күпер микрорайонындагы яңа йортта өй туйлары уза. Кардәшлеккә шикләр юк. Буа телевидениесе ял үзәге белән берлектә без бергә, без бердәм проектын башлап җибәрде. Иннополис университетының өлкән фәнни хезмәткәре Владимир Максименко яшь галимнәр өчен фән һәм инновацияләр өлкәсендә Россия президенты премиясе лауреаты булды. Татарстан галиме нейроинтерфейслар эшләгән өчен премия алды. Бу хакта Рөстәм Миңниханов мәгариф һәм фән буенча Татарстан президенты каршындагы Советның төбәктә фән, технологияләр елын әзерләү һәм үткәрү буенча оештыру комитетының киңәйтелгән утырышында хәбәр итте. Татарстан фәнен үстерүгә 10 ел эчендә генә дә 18 миллиард сум акча тотылган. Нәтиҗәсе дә күз алдында. 2 махсус икътисади зона, технопарклар булдырылды, төп югары уку йортлары заманчалаштырылды. Иннополис төзелде, цифрлаштыру өлкәсендә зур уңышларга ирешелде. Булар киләчәктә тагын да катлаулырак бурычларны хәл итү өчен база булып тора. Республиканың иң яхшы яшь галимнәре бүләкләнде. Конкурста катнашучылар саны күп, шунысы сөендерә фәнни хезмәтләрне сайлап алучы жюри комиссиясе. Яшь галимнәр һәм аспирантларның эшләре техник, гуманитар фәннәр һәм табигый белем юнәлешендә сайлап алынган. Конкурска барлыгы 100дән артык гариза кабул ителгән. 12 яшь галим, 9 аспирантның эшләре иң яхшылары буларак билгеләп үтелде. Җиңүчеләргә диплом һәм акчалата бүләк тапшырылды. Әлеге чара 2010 елдан бирле үткәрелә. Татарстанның ерак авылларында яшәүчеләрне дә COVID-19дан вакцинацияләү башланды. Беренчеләр исемлегендә Спас районында яшәүчеләр. Иң элек алар мобиль поликлиникада диспансерлаштыру уза, аннары җирле фельдшер-акушерлык пунктында прививка ясата. Вакцина ясаган шәһәр кешене табиблар тикшерә. Рамил Мингалиев, хакимият хезмәткәре, прививканың кирәклеген үз үрнәгендә күрсәтергә булган. Поселение одно из самых удаленных. Без район үзәгеннән иң еракта урнашкан авыл җирләренең берсе. Мобиль поликлиниканың килүе дә бик кирәкле эш. Авыл кешеләрен квалификацияле табиблар карый. Пенсионер Нина Гребенкова да аның үрнәгенә ияргән. Инде олыгаеп барса да, үзеңне куркыныч авырудан сакларга кирәк дип саный. Телевизор смотрим, страшно же, там же вон сколько говорят, умирают, боязно. Быел Спас районда Спутник В вакцинасының беренче дозасыннан инде 140 кеше прививка ясаткан. Бу атнада тагын 150 кешегә прививка ясарга планлаштыралар. Бер генә кеше авырып китсә дә, тулы бер предприятиене ябарга мөмкин. Булар барысы да район икътисадына кире йогынты ясый. Менә апрель аенда карантинда утырдык. Шуңа күрә прививка ясату бик мөһим. 10% прививка ясасак, тыныч кына эшләп булыр иде. Спас районына мобиль поликлиника эшли башлаган беренче районнарның берсе. Күмәк иммунитет булдыру өчен мөмкин кадәр күбрәк кешегә прививка сатырга җыеналар. Сәламәтлек саклау министрлыгында булышалар. Башта кешеләр диспансерлаштыру уза. Һәркемне йөрәк, эчке без авырулары белгечләре, невролог, терапевт җентекләп тикшерә. Шуннан соң вакцинация үткәрелә. Вакцинация ясауның югары нәтиҗәлелегенә, куркынычсызлыгына ирешелә. Мобиль поликлиника районда 5 атна булачак. Аннары Аксубай районына юл тота. Мобиль поликлиника ярдәмендә республиканың 10 районында халыкка вакцина сауны күздә тоталар. Харис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Спас районы. Бүген Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасында вирусологлар, инфекционистлар, гомумән шушы юнәлеш галимнәре, Роспотребнадзор вәкилләре, юристлар беренче тапкыр түгәрәк өстәлгә фикер алышырга җыела. Түгәрәк өстәл барышында вакцинацияләүнең барлык аспектлары, аеруча интернетта тиражлана торган фейклар, ягъни ялгышлар аңлатыла. Шулай ук белгечләр сорау-җавап форматында да эшләргә җыена. Татарстанда яшәүчеләр бүген көндезге сәгать 12дән 2-гә кадәр экранда күрсәтелгән кайнар линия телефоны буенча сорауларын бирә ала.
18 000 квадрат метр яңа торак мәйданы. Салават Көпірі микрорайонындағы яңа йортта үй туйлары уза. 17 катлы йорт яңа ел алдыннан салынып біткән. Фатир ачкычлары 30-дан артык ятим балага берилде. Бүгінгі көндә дистәләгән кеше үз фатирларын алган. Алар бюджет оешмалары һәм предприятиеләр хезмәткәрләре, яшь гаиләләр һәм авария хәлендәге торактан күченүчеләр. Йорт торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проектын гамәлгә ашыру кысаларында дәүләт торак фонды инвестицияләре хисабына төзелгән. Быел тагын 2 йорт файдалануга тапшырыла. Шунда ук парк Яшел зона проектының беренче чиратын төзүдә планга кертелгән. Дәүләт хезмәтләре порталында мәктәпне тәмамлаучылар онлайн рәвештә гариза бирә ала торган югары уку йортларының саны 135-кә кадәр арта. Әлегә кадәр югары уку йортына онлайн керү сервисыннан файдаланучыларга 54 югары уку йорты ачык иде. Узган ел югары уку йортларына документларны дәүләт хезмәтләре порталы аша бирү мөмкинлегеннән 20 меңнән артык абитуриент файдаланган. Мондый форматта 70 меңгә якын гариза бирелгән. Быел югары уку йортына онлайн керү суперсервисында өстәмә керү сынауларына язылырга, көндезге читтән торып уку формаларына максатчан кабул итүгә гариза бирергә, шулай ук дәүләт хезмәтләре порталында кулланучының цифрлы профиле аттестаты турында мәгълүмат алырга булачак. Күптән көтелгән ремонт озак шатландырмый. Дивардагы буяу көзге агач яфраклары кебек кыйыла. Түбән Каманың Химиклар проспектындагы 66-нчы Б йортының 5-нче подъездында яшәүчеләр әнә шундый күңелсез хәл белән очраша. Тулырак алдагы материалда. Дивардагы буяу куба штукатур кыйыла. Химиклар проспектындагы 66-нчы Б йортының 5-нче подъездында ясалган ремонтның изе дә калмаган. Биредә яшәүче Гөлсинә Мортазина әйтүенчә, озак көтелгән төзекләндерүнең санаулы айлар эчендә юка чыгарылуына аның күңеле әрни. 20-нче елның язында строительләр эшкә килделәр. Шул эшләделәр, бик озак булды, 1-2 ай эшләделәр ахырсы. Вот шулай шушындай хәлдә менә подъездыбыз 1 ел эчендә. Әлеге йортның башка подъездларында исә ремонт сыйфаты начар түгел. Шулайда диварда буяу купкан урыннар бар. Татарстан торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә иҗтимагый контрольнең региональ үзәгендә белдергәнчә, ремонт үткәннән соң йорт 5 ел дәвамында гарантиядә тора. Шуңа күрә эшчеләр җитешсезлекләрне бетергә тиеш. 2009 елда кергән идем, кайчан ремонт була дип. Алар әйттеләр 2010 елда ремонт була. 10 елдан соң гына булды бу ремонт. Менә 2020 елдагы 20 елда гына булды. Хәзер тагын ничә елдан соң булыр, инде ансын без белмибез. Идарәче компанияда белдергәнчә, алар бу проблема турында белә. Җәй көнне монда кабат эшчеләр җибәреләчәк. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар. Татарстан мөфтияте белән берлектә Алабуга шәһәрендә Коръәннең зур күргәзмәсен оештырырга җыеналар. Дини нәзарәте хәбәр итүенчә, әлеге чара быел Татарстанда игълан ителгән Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында планлаштырыла. Күргәзмә 19 февральдә ачылыр дип көтелә. Аның төп өлеше Алабуга дәүләт музей тыюлыгы рәссам-реставраторы Дамир Әхмәтгалиевның шәхси коллекциясеннән тупланган. Ул 1990 еллардан борынгы Коръән битләрен җыю, туплау, саклау, күчереп белән мәшгуль. Бүгенге көндә аның тырышлыгы белән 52 экспонат булдырылган. Дамир Әхмәтгалиев күчереп язган Коръән битләренең 7-нче гасырдан бирле сакланып килгән оригиналлары Испания, Мисыр, Гыйрак, Иран, Сүрия һәм башка ислам илләре музейларында саклана. Бөек Ватан сугышы елларында яшәүче халыкның фаҗигасы һәм оккупацияләнгән территориядә нацистлар һәм аларның ярдәмчеләренең җинаятьләре турындагы Бөтен Россия архив документлары күргәзмәсе 8 февральдә Калининградтан алып, ерак көнчыгышка кадәрге Россиянең дистәләгән төбәгендә, шул исәптән Казанда да ачылды. Архив документлары Россия Федерациясе президенты Владимир Путин кушуы буенча гамәлгә ашырыла торган вакыты шикләнмәгән федераль проект кысаларында сер булудан туктап басылып чыкты. 2020 елның декабрендә вакыты шикләнмәгән проекты Хәтер һәм дан елының иң яхшы фәнни проекты дип танылды һәм Җиңү милли премиясенә лаек булды. Җиңү премиясе 41-45 еллардагы Бөек Ватан сугышы вакыйгалары һәм анда катнашучылар турындагы тарихи истәлекне саклау өлкәсендәге казанышлар өчен бирелә. Будет обращено внимание на то, что Ул ниндидер фактлар.
ул ниндидер вакыйгалар. Әмма ләкин ул фактлар һәм вакыйгалар шул тарихка үреленә, шушы узган вакыйгалар турында документ калса, ягъни истәлек калса. Безнең өчен шушы күргәзмә, шушы проект документта нигезләнгәне иң фундаменталь бер. Монда инде безнең архивларыбыз, күбрәк инде Россия Федерация архивлары булышкан. Алар шушы выставканы туплаганнар һәм инде аның асылында шушы факт тора. Демәк инде бар ниндидер җинаят, ачык әйтәбез, җинаят, нацистларның җинаятлары, Совет халкына караган җинаятлар. Һәм шушы җинаят турында гыйбат кенә түгел, кемдер кайдыр кемгәдер әйткән. Шушы җинаят турында документ калган. Һәм шушы күргәзмәнең төп максаты шушы җинаятны, шушы документны күпчелек халыкка күрсәтергә. Татарстанда игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында Буа телевидениесе ял үзәге белән берлектә «Без бергә, без бердәм» проектын башлап җибәрде. Максаты районда яшәүче төрле милләт вәкилләренең телләрен, гореф-гадәтләрен югалтмавын күрсәтү. Бүген Буйырган һәм Иске Мәртле авылларында яшәүче чуаш халкының борынгылардан калган мирасны ничек саклауы белән таныштырабыз. Сабый таза, сау-сәламәт булып үссен, аңа бер нинди дә явызлыклар тимәсен өчен кулга тимер эш кораллары алып, бишек тирәли 3 тапкыр әнә шулай әйләнергә кирәк. Чуаш халкының исем кушу йоласында бу төп күренешләрнең берсе. Зло отгоняя, страх. Бу начарлыкны куу өчен эшләнә. Бала озын гомерле булсын өчен аны кыршау өченнән чыгаралар. Күз тиюдән саклау өчен маңгайына кырым белән тамга салалар. Татлы телле булсын өчен иреннәренә бал һәм май сөртәләр. Бәйрәм уңаеннан йорт ияләре дә игътибарсыз калмый. Аларга өстәлдә булган ризыклардан өлеш чыгарабыз. Әсый нимәтләр бу көннән мулдан әзерләнә. Өстәлгә икмәк, сыра һәм башкасы куела. Табын күрке шыгыт дип аталган махсус ризык. Исем кушу йоласы аннан башка үткәрелми. Это блюдо готовится из топленого масла. Бу ризык киптерелгән иремчектән ясала. Аны юкәдән эшләнгән махсус савытта берничә тапкыр җылы мичкә куеп алалар. Суы аска агып чыксын өчен агач такта куялар. Киптерелгән иремчекне эретәләр һәм тагын мичтә тоталар. Аны бәйрәм уңаеннан булдан әзерлиләр. Исем кушу бәйрәменә бөтен туганнар җыела. Бүләкләр бирү, изге теләкләр теләү тагын бер күркәм гадәт. Әмінісі исә шын чуаш сырасын әзірлеу күренеше. Қарап тұрышқа жеңіл генә тыйылса да, оны әзірлеуге шақты вақыт китә. Уңған хужабикеләр сыраны бұрынғыдан келген ысул белән әзірли. Для того, чтобы варить домашнее пиво деревенское, Үй шартларында сыра мичтә әзерләнгән. Моның өчен балчыктан ясалган чүлмәк, арыш ипие, салам һәм шыттырылган ашлык кирәк. Эшемлек элек-электән чәчү эшләре урып җыю вакытында бәйрәмнәрдә аерылгысыз атрибут булып тора. Сыра үзенчәлекле сыйфатларга ия, көч бирә дип саный чуаш халкы. Әле бу әби-бабалар мирасын кадерләп саклаучы милләтнең берничә йоласы гына. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары. Көн күреш калдыкларын шүпчарны айырып урнаштыруда нинди проблемаларны хәл итәсе бар? Законсыз кар чыгару урыннарын ничек булдырмаска? Быелгы масштаблы экологик проектлар нидән гыйбарәт? Татарстан радиосының иртәнге туры эфир тапшыруы шушы һәм әйләнә тирә мөхитне саклауның башка мөһим мәсьәләләренә багышланды. Республика экология һәм табигый ресурслар министрының беренче урынбасары Фаяз Шакиров шуларга тукталды. Шулай ук радио тыңлаучыларны кызыксындырган һәм борчыган сорауларга да җаваплар бирде. Biz de студия кунагына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Фаяз Фәнилович, хәерле иртә. Көн күреш калдыкларын шүпчарны урнаштыруда нинди проблемаларны җайга саласы бар? Бүгенге көндә региональ операторлар эшләп килә безнең республика буенча инде көн күреш калдыкларын җый буенча 2 региональ оператор, алар белән зур эш башкарыла. Ниндидер чүп коллапслары безнең бүгенге көндә республикада юк, ләкин шуңа карамастан да кай вакыт проблемалар барлыкка килә. Без моны инде халык контроле системасы белән, аппарат президенты белән һәм инде башка күзәтчелек органнары белән бергә хәл итәргә тырышабыз. Мисал өчен, кайдадыр контейнерлар җитми, монда инде региональ операторлар
ел дәвамында менә ике региональ оператор 4000-га якын контейнер булдырып алынган менә 20 ел нәтиҗәләре буенча. Инде шулай кайбер авылларда мисал өчен зур 1000-нән артык яши торган менә Казан шәһәре янындагы авылларда мондый проблема булды. Шундай зур авылларга бер генә бункер булдырылган. Монда да инде без менә киңәшмәләрдә уртак фикергә килеп, монда инде бункерлар санын арттыру буенча да шушы мәсьәләләрне карап, бу сораулар хәл ителә дип әйтер идем. Шулай ук менә шүп җыю буенча да бездә халыктан мөрәҗәгатьләр килә, шүпне вакытында чыгармыйлар дип. Монда инде җирле үзидарә рәисләре белән бергәләп бу эш шулай ук бу мәсьәләләр хәл ителә. Шүпне аерып җыю буенча эш ничек тора? Шүпне аерып җыю буенча инде бүгенге көндә андый контейнерлар дип әйтерик, аерым җыю буенча һәр сәүдә үзәгендә, зур предприятиеларда, менә безнең инде бюджет учрежденияларында да бар. Безнең экология министрлыгы тарафыннан эшләү буенча карасак, инде 20 ел ахырында экосфера проекты старт алды. Түбән Кама шәһәрендә менә 2 шушындый пункт ачылды. Бу аккумуляторлар җыю буенча гомумән республиканың һәр районында, ягъни 45 мондый пункт булдырылачак. Бу эш алып барылачак инде. Батарейкаларны менә җыю буенча да аерым контейнерлар безнең мәктәпләрдә дә бар, сәүдә үзәкләрендә дә бар. Шулай ук инде хәзер вакытта район үзәкләрендә, шәһәрләрдә пунктларда булдырылып килә. Бу инде шиша җыю буенча, менә бу полиэтилен җыю буенча, картон җыю буенча мондый пунктлар инде Казанда шактый билгеле. Моның адреслары инде шәһәрнең башкарма комитеты сайтында да бар. Моның буенча да эш алып барыла. Кышын шәһәр урамнарына кар эретү өчен реагентлар ком сибелә. Карны читкә чыгарга шалар табигатькә зыян салмыймы? Кар сезоны башланганнан ук безнең инде дежурныйлар билгеле. Төнге рейдлар да башкарабыз. Әлбәттә, быел да менә республика буенча 60лап андый законсыз кар чыгару очраклары билгеле булды. Менә шундый законсыз чыгаручылар игътибарына әйтер идем, безнең законны кар чыгару урыннары да бар. Безнең эретү станциялары эшләп килә. Монда шушы эретелгән кар чистартылып, чистарту корылмалары ашап, Казан шәһәренең чистарту корылмасы аша үтеп, инде Идел елгасына ташланыла, ягъни бөтен таләпләргә туры китерелеп. Башкарма комитет тарафыннан менә шушы күп кар яуган көннәрдә инде аерым урыннарда билгеләнде. Монда да инде таләпләргә туры китерелеп, кар вакытлыча урыннарга чыгарыла. Аерым шушы билгеләнгән урыннар иң мөһим таләпләрнең берсе су саклау зоналарында булырга тиеш түгел. Чөнки инде бу мәддәләр менә пычрак карда эреп безнең сулыкларыбызны пычратырга мөмкин. Быел нинди масштаблы экологик проектларны гамәлгә ашырасыз? 20 ел нәтиҗәсенә килгәндә безнең 2,8 миллиард сум күләмендә ил күләм проект буенча эшләр башкарылды. 21 елга инде 21 елга безнең 1,7 миллиард каралган. Монда инде безнең башланган эшләрне дә тамамласы бар. Һәм инде менә шушы киләсе елда Тукай районында Казан шәһәренең Самасырова шүплеген инде рекультивацияләү буенча да инде бүгенге көндә проектлар эшләнеп килә. Һәм безнең максат шушы ил күләм проектларга эләгү. Шулай ук безнең менә сирәк очрый торган псиләр, акбарс дип әйтәбез инде. Өйрәнү үзәге булдыру да безнең федераль программага эләгеп төп максатларның берсе булып тора. Бүгенге көндә инде аның җирләре билгеле, проект эшләре алып барыла. Шулай ук экологик үзәк төзү һәм инде әлбәттә безнең төп максатларның берсе безнең министрлыкның эшчәнлеген бу күзәтчел өлкәсендә дә, мониторинг өлкәсендә цифрлаштыру. Әгәр дә без шушыны цифрлаштыра алсак, бүгенге көндә безнең республика территориясының чисталыгын, һавадагы пычраткыч мәддәләрнең мигдарын онлайн режимда белеп, менә һәм инде башка күзәтчелек органнары белән берләшеп эшли алыр идек. Елга күлләрне Идел елгасын чистарту программасы ничек үтәлә? Иделне сауыктыру программасы буенча безнең быел инде дәвам итте Алабуга шәһәрендә чистарту корылмаларын эшләү буенча инде. Шулай инде башка районнарда да чистарту корылмаларын эшләү буенча эшләр дәвам итәчәк. Узган елга әйтеп үттем инде менә. Безнең Казан шәһәрендә зур эш башкарылды. Алабугада беренче этабы эшләнелде, Минзәләдә һәм Әгерҗе районнарында чистарту корылмалары эшләнелде. Алексеевск районында да шулай ук чистарту корылмалары эшләнде. Фаяз Фәнилевич, экологик проблемаларга бәйле сораулар белән кайда мөрәҗәгать итәргә була? Халык
мөрәҗәгать өчен иң элек 8 территориаль идарә бар. Безнең инде гражданнар булса анда килеп мөрәҗәгать итәләр безнең республикабызның төрле шәһәрләрен. Да инде гомумән алганда без бөтен республика районнарында күзәтчелек эше алып барабыз. Шулай безнең кайнар линия телефоны буенча 267 68 67 телефоны аша мөрәҗәгать итәргә, халык контроле, мәктәп патруле, тагын инде безнең сайтта телефон номерлары куелган, оператив рәвештә реагировать итәр өчен инде WhatsApp һәм Telegram каналлары да эшләп килә. Кешеләрдә экологик культура тәрбияләү өчен нинди чаралар оештырасыз? Халык белән эшләү буенча менә әйткәнемчә мәктәп патруле, халык контроле, мәктәп патрулен алсак инде монда безнең мәктәп балалары актив рәвештә эшләп килә. Елга 6000-нән алып 8000-гә хәтле 19 елда 8000 мөрәҗәгать булса, узган ел инде 6000 мөрәҗәгать безнең мәктәп балаларыннан шушы төрле чүп ташлау урыннары буенча инде бу проект эшләп килә. Монда ел нәтиҗәләре буенча безнең инде балаларга бүләкләр дә каралган. Монда инде зур күләмдәге бүләкләр дип әйтерим. Бу велосипедлар да, планшетлар да, телефоннар да каралган. Монда инде безнең укучыларыбыз кызыксынып эшләр. Халык контролен алсак, монда инде безнең инде югары укырты йортлары арасында да конкурс каралган. Инде кичкенәрәк балалар өчен, балалар бакчаларында йөрүчеләр өчен дә төрле рәсем конкурслары һәм башка конкурслар ел дәвамында үткәрелеп килә. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы Татарстан Республикасы экология һәм табигый ресурслар министрының беренче урынбасары Фаяз Шакиров иде. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.